Бүген 3 ноябрь, яңа елга нибарысы 58 көн калып бара. Димәк, акрынлап кына еллык нәтиҗәләр турында сөйләшә башларга вакыт. Агымдагы ел язучы һәм журналист Факил Сафин өчен уңышлы булды. Саташып аткан таң роман трилогиясе һәм Гөлҗиһан повесте өчен ул Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына ия булды. Факил ага Татарстан язучылар берлегенең чаллы бүлеген җитәкли. Бүген ул студиябыз кунагы. Исәнмесез, Факил әфәнде? Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, Айзилә. Бик шатбыз сезне студиябызда күрергә, чаллыдан тикле килдегез. Бүген Аллага шөкер. Көннәр бик матур тора бит. Инде менә сез әйттегез, шуннан да инде менә ноябрь, декабрь айларында инде без үзебезнең ел буе эшләгән эшләребезгә йомгак ясый башлыйбыз. Халык хуҗалыгының һәр тармагында кебек инде иҗат дөньясында да шулай. Безнең үземчендә Шаллы бүлеге эчендә быел бик истәлекле, сөйләрлек шундый вакыйгалар булды. Шул хакта сөйләшеп китик. Чынлап та менә 2021 ел сезнең бүлек өчен уңышлы булдымы? Мен бик уңышлы булды дип әйтәсем килә. Чөнки безнең бер кыенлык бар иде Шаллы бүлегендә. Безнең үзебезнең утырып сөйләшә торган, эшли торган җиребез юк иде. Заманда ул булган, әмма дөньялар үзгәргән чагында Татарстан Язучылар берлегенең улвата Шаллы оешмасы, юридик оешма инде менә төрле үзгәрешләр чорында ул инде юридик оешма булудан Шаллы бүлеге булып калды. Ягъни Татарстан Язучылар берлегенең Шаллы бүлеге һәм шул вакытта инде үзенең эшли торган, яши торган бинасыннан да кулак какты дип әйтик инде. Без шактый инде менә шул кыенлыкны күреп яшәдек. Әмма ләкин без үзебез редакцияларда эшләгәч инде, миннән алдагы рәистә редакциядә булгач язучылар редакцияларга киләдер инде. Әмма ләкин редакциянең үзе эше инде, журналистлар, аларның башка эшләр, менә безгә ул кыен булып торадыр. Менә быел безнең шәһәр җитәкчеләрдә шулай ук Мәдәният министрлыгы һәм Татарстан Язучылар берлеге рәисе Ркай Зәйдулланың бик зур тырышлыгы белән безнең Шаллы бүлегенә яңа төзелгән театрдан бүлмәләр бирделәр. Мен инде театр җитәкчеләренә зур рәхмәт әйтәм. Чөнки безгә бик матур күңелле бүлмәләр бирделәр. Без аны җиһазлый башладык һәм җиһазлау мәсьәләсендә шулай ук Татарстан Дәүләт Советы депутаты безнең Шаллы шәһәрендә инде бик билгеле шәхес, Профит дигән компаниялар төркеменең җитәкчесе Мингалимов Марчил Заветович безгә менә мебельләр, җиһазлар, компьютерлар, язучыларыбызның портретларын эләргә стендлар, менә шуларның барысын да эшләтеп, китертеп куйдырды. Ягъни без инде хәзер рәхәтләнеп, бөтен яктан булган хәлдә эшлибез, язучыларыбыз килә, без җыелышлар үткәрдек, театр җитәкчеләре белән планнар төзибез. Менә безнең мәсәлән март аена хәтта инде язучылар белән театр хезмәттәшлегенә планыбыз бар. Әле менә кичәнәктә театр директоры инде әле конкретлаштырыйк. Менә иртәгә кайткач та нәкъ шулар хакында сөйләшәбез. Ягъни безнең тулы куанлы эш алып барыла хәзер үзебезнең бүлектә. Иң мөһиме урын бар. Без инде менә материаль яктан сөйләшеп киттек. Хәзер инде рухи якны да сөйләп киттек. Менә Шаллыда каләм тибрәтүче яшьләребез, язучылар күпме? Безнең Шаллыда яшьләребез дә бар, өлкәннәребез дә бар. Инде без аларны теге яшьләре сөйнәбез, яшьләре булганга өлкәннәрнең һаман да иҗат итүләренә шулай ук үзебезнең мөнәсәбәтебезне белгерәбез, сөйнеп торабыз. Чөнки безнең Татарстан Язучылар берлегенең Шаллы бүлеге ул берничә районны Мамадыштан алып Актанышка хәтле дибез инде берләштерә. Һәм инде бездә 51 язучылар әгъзасы гына бар. Һәм алар арасында әгъза булып җитмәгән, керергә инде мөмкинлекләре булган шактый гына язучыларыбыз да бар. Әле менә күптән түгел үткән җыелышта без тагы 2 язучыбызны тәкъдим иттек. Инде яшьләргә килгәндә
яшьләребез бар. Һәм алар инде билгеле теге төркемләп килеп кирмиләр. Менә Аяз Гыйлаҗевның да әйткән сүзе бар бит. Ул әдәбият дөньясы шундый кызыклы дөнья. Кинәт генә бер кеше пәйда була да әдәбият мәйданында ат уйната башлый дип. Менә шундый кызык хәлләр, менә әле bundan bir gene yıl elek isimine күренә башлаган Ойзира Имамова инде бүген безнең беренче китабын әзерләп тапшырды. Onlar инде узган елларда гына безнең аерым китаплар тапшырганнар иде. Безнең бик талантлы шагыйрьләребез ул шигъри альманах рәвешендә басылып чыкты инде. Безнең бер 4-5 шагыйребезнең аларны инде без көтәбез аерым китапларын чыгуын. Быел менә Лилия Гыйбадуллина Сүрән дигән бик саллы китабы, ул юкагына китап дип карарга кирәк түгел, китапның юкасы калыны булмый. Эштәлеге һәм анда нинди талант, нинди акыл салынган. Безнең бит президент каршында татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе бар. Аның җитәкчесе Марат Гатович Әхмәтов менә минем китапларыма игътибар итеп, булар инде кайчандыр чыгып таралып беткәннәр. Менә кибеткә баручы аю Кошлар яратучы малай һәм әйдәгез дуслашыйк дигән моны рухият фонды белән әлмәттән бергәләп менә шушы китапларны кабат бастырып чыгарды Татарстан китап нәшрияты белән бергәләп. Һәм инде мин аның Марат Гатовичка да һәм китап нәшриятына да бик зур рәхмәт итәм, чөнки алар өр-яңадан тагы бер карап, теге ничек булган шулай гына түгел, бөтенләй тагы бер тапкыр күздән кичереп бу китапларны бастырып чыгардылар. Һәм инде аларны без укучыларга кайда барсам, хәзер минем укучыларга бирергә бүләгем бар. Алар инде Татарстан китап нәшриятында менә үземнең сер дигән шигырьләр җыентыгы. Мен инде шигърияткә бик таләпчән дә, үземә дә сак карыйм. Һәм инде шуңа күрә менә минем инде 4 китабны үзем бастырган идем. Чөнки бернинди теге андый-мондый нәрсә булмасын дип инде нәшрият тарафыннан төзәтелү, кыскартылу анда. Быел инде менә батырчылык итеп менә нәшрият бик матур китабы. Тапшырыгыбыз башында әйтеп киттек, бүген сер саклау көне икән бит. Менә бит бу безнең сер сакланма, сер ачылган сер ачылган әйе. Һәм инде менә безнең инде тамашачыларыбызга бик тә рәхәт булыр иде әгәр дә сез үзегезнең берәр шигырегезне алырга бүләк итсәгез. Әйдәгез Алла бисмилла әйтеп. Менә инде без инде татар үземдә инде атлар көтеп үскән малай, атлар саклап үскән малай, атлар шаба дигән бер шигыремне укып китәм. Atlar şaba, atlarda var qanatlар, jil yetizmi, atlarmı uylarga da vakitlar, yumurtaklar düp basa, tupur şaptarlar, hey kelip at üstünde, kile gayar tatarlar, olar әле malaygına, olar beygi үзәге, ülkönler jingin sızgana, yaşşenedir көздері, kan kızışa, yürek qağa, at üstünde malaylar, 8 yaşlıkka koyttılar, 80 yaşlık babaylar, yollarına şat yapışıp, birigib yatkanlar, yol birigiz at üstünde nık utıra tatarlar. İman hem til bir kanattır, tarih ikinci kanat, göz aldından minler öte, bitirip bolmay sanap. Tatar мәңгілік халық ол. Малайлар мұны біле, бар дүнияны сұқландырып, жел ұзып атлар келе. Сабантойда бейгі қыза от үстінде малайлар, 8 яшыққа қойттылар, 80 яшық бабайлар. Юртақлар дүп баса, тупыр шаптарлар. Хей, келіп келешекке, үтсін татарлар. Дүнияларны гүр кетіріп, ил көннәрне гүл иттереп, киләчәкнең түренә үтәчәк ул татарлар. Мин шундый ышаныч белән яшәйм. Әйе, без барыбыз да шундый ышаныч белән яшәйбез. Бик зур рәхмәт, Факил әфәнде, бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Һәм инде чынлап та алга таба да очрашулар насыйп булсын.